Haumağız Başkırstan yerleri, hauma güzel efe balam, hauma doğan halkım. Elhamdülillah bugün biz 31 полк Башкортостан 200 батыр, 200 солдат, 200 Башкортостан егетләре 2 атнага отпускага кайттык. Yol итәргә дип түгел, сездән дуслар, тагында рух, көч, дәрт, илһам алырга. Чөнки сезнең белән аралашу, сезнең белән әле бергә булу безгә алдагы көннәрдә бик зур этәргеч булачак. Аллаһ бирса, Ради Фаритович, работайте, братья, дип әйткән сүзләрне һәр чак истә тотып, җиңүне без яулап алып кайтабыз. Моңа без барыбыз да ышанабыз. Әлхәмдүлилләh. Шуңа күрә әле менә без кайттык да, бүтән солдатлар Башкортстан төбәкләренә кайтып киттеләр. Һәм минем дустым әле шушы көннәрдә генә шулай Клещеевка якларыннан СВОдан миннән чакына иртәрәк кайтты. Медальләр белән кайтты, әлхәмдүлилләh. Һәм менә шушы Дүртөйле егете, Балташ авылы егете Наил мине каршы алды, рәхмәт. Менә шушы дустым Toyota Daihatsu Terios машина ул реставрация эшләп бирде бит инде. Әле минем артта менә улым утыра, Гаян. Минем горурлыгым, минем иң терәгем. Шуңа күрә егетләр, сез аңлыйсыз, наверное, минем әле хисләремне, күңелләремне һәрбер кешегә иң кадерле дөньяга тудырган якын кешесе ул Әнкәй кеше. Без дә менә Площадь Шаймуратовада 15 минут Шаймуратовка һәйкәленә, аның рухына чәчкәләр салып, честь биреп, без менә сразу юлга чыктык. Һәм менә Әнкәйгә әле кайтып барам. Һәм безнең иң матур, иң гүзәл артистлар, филармония артистлары, бигрәк тә духовой оркестр, наш оркестр, ребята, я от всей души жду того дня, когда с вами увижусь в филармонии, и не только в филармонии, чай попьем. Это видео приветствие я для вас пишу. Я скучаю по музыке, по нашим отношениям. Аллах берса, увидимся. Башкортостан, алга!